Иртән әни уята. Улым, хәйрле иртә. Шул тылсымлы сүз мине көн буе саклап йөртә. Әби мәктәпкә озата. Улым дип, хәйрле юл. Әбие мизге күңелле, гел хәйрле була юл. Мәктәбемә баргач та, телимен, хәйрле көн. Әллә шуңа әйбәт кенә, хәйрле уза бу көн. Кишен әти каршы ала. Хәйрле кич улым дип, бергәләшеп уйнаганда, хәйрле уза кич бик. Гап-гади инде үзләре, катлаулы түгел һични, әмма хәйрле итәләр иртәне, көнне, кичне. Мин шушындай сүзләр беләм. Син дә беләсең микән? Хәйрле юл, хәйрле көн, тылсымлы сүзләр икән.